Касан концерттарыгыз көтелә филармонияга? Безнең инде хәзер инде филармониядә икенче артистлар белән бар концертлар менә 29 Илһам Шакиров, Рамазан Ямбиков, олы артистлар белән. Шуннан киресен 1 апрель көлек кичәләре. Шуннан 5-дә инде безнең бик яраткан, иң якын безнең инде Йөзек кашы, ул Башкортстанның Йөзек кашы дип йөртәбез. Гаилә дустыбыз инде, бездән алар. Менә инде алар шул кадәр якыннар безгә. Зәки агай Мәхмүтовның концерты була. Анда инде Фирнәс Сираҗетдинова безнең минем авылдаш катнаша, безнең семья катнаша. 5 апрельдә mana шул концертлар була. Инде мин әйтеп үтәсе килә, безнең апрель айларында менә Сәнгать институтының халык инструментлар, кораллар инструменты оркестры белән Айнурның концертлары башлана чагында Алла берсә. Анда инде бик зур концерт булачак ул. Анда беренче отделение концертның оркестры белән һәм үзе сололар уйный, анда 2 баянчы, 3 баянчы, икенче бүлектә инде эстрада концерты була. Анда Фадис Ганиев булачак. Шуннан безнең семья барыбызда. Шуннан бию ансамбльләре анда булачак. Ну, без инде шулай уйлап торабыз. Инде Ходай уң кулы белән килеп чыкса ярар дип торабыз инде. Килеп сыгыр. Менә шуңа без үзебезнең хөрмәтле тамашачыларыбызны чакырабыз, анда афишлар чыгачак, плакатлар, Айнурның светлы плакатлар булачак, төсле плакатлар. Менә шуларга әзерләнеп торабыз инде. Килегез. Раил, Фира, сезгә зур рәхмәт. Сезгә без үзебездә исән таза яшәгез, теләк теләйбез. Без сезне бик яратабыз. Безнең дусларыбыз, гаилә дуслары. Шуңа рәхмәт сезгә звонить иткән өчен. Бер юлы башка тамашачыларда тыңлап, фәһем алып белеп утыргандар әйме, касан һезнең концертларыгызга барырга мөмкинлек икәнлеген. Инде хүзле Айнурга күсерәйек әле. Айнур бәләкәстән үк халыкара конкурсларда, төрле конкурсларда, Россия буенча, республика буенча, аннан инде зур музыка бәйгеләрендә катнашып, лауреат исемен яулаган, хәзер инде данлыклы музыкант дип әйтһәк тә ярый инде. Россия һәм Башкортстан яңа исемнәр фондының стипендиаты бит инде. Шулай бит. Шуннан Башкортстанның яшь музыкантларының алтын китабына оның исеме индерелгән. Айнур, һине моны ошо дан нисегрәк кабул итәң һин ул данды? Ул һиңа камасауламаймы? Юк, камасауламый. Чөнки мин бәләкәй чактан ук уйнап үстем. Вот сәхнәдә 5 яшьтән чыктым бит мин сәхнәгә беренче мәртәбә. 3 яшьтән ук әтием мине уйнарга өйрәтте, гармоннарда, тальяннарда. 5 яшьтә чыгардылар сәхнәгә. Тормыш шулай була икән дип кабул иткәнһеңдер инде, әйме? Бәләкәйдән шулай дип өйрәнгәс. Әлеге көндә һин Өфө дәүләт сәнгать академиясында белем алаһың, әйме? Укытучың кем? Минең иң яраткан укытучым мәктәптән ук бирелә инде. Беренче класстан ук башлап укып беттем мин аны мәктәпне дә. Хәзер сәнгать институтында укыта инде мине Николай Иванович Махней. Ул инде икенче әтисе. Без аңа аңа тапшырдык, ул үстерде. Икенче әтисе дип әйтәбез. Элегелектән Башкортстандың баянсылар мәктәбе бик көчле булган бит инде, әйме? Әле Фильчев, Сухановтар заманында, Рәҗәп Юнусович Шәйхетдинов, әлеге көндәле ошо баянсылар данын югары тотып килгән музыкантлар. Һин уларның артынан, уларның юлынан барырга теләр идеңме? Едди рәвештә, едди музыка белән шөгыльләнергә. Теләр идем. Һәм киләсәктә мөгаен Ну, киләчәктә менә Алла берсә инде. Шулай ук конкурсларга, фестивальләргә барырга уйлыйбыз. Йыйнабыз. Һиңа уңышлар гына теләһә кала инде. Рәхмәт. Һәм сит илдәрдә лә Башкортстан сәнгатен шулай итеп данлап йөрерһең дип теләргә генә кала. Һәм әйтеп кенә үтәем дә. Һәрбер кешенең бар җитмәгән ягы менә нәрсәдер җитмәй. Кемнәрнеңдер җитәдер дә инде ул хәзерге теге байларныкы җитәдер, артистларның инде менә безнең музыкантларга җырчылар микрофон ала да йырлай. Ходай талант биргән аңа, тавыш биргән икән микрофон. Музыкантларга баян кирәк. Менә инде аны мин әйтеп үтәсем килә. Ул безнең иң авыр йөрәктән, менә йөрәктәр яна безнең аңа өчен инструмент өчен. Менә хәзер бүгенге көннән без баян ала алмадык.
Мәскәүгә Семенов, профессор Семенов дүрт Вячеслав тапкыр. Семенов. Ай, Менә Баян мастер инде. 2000 елда без Озакымда профессор. конкурска барып кайттык бит инде. Шунда беренче урынны яулап алып кайттык. Шунда аның Вячеслав Семенов композитор профессор белән таныштык. Ул чакырды инде укырга Мәскәүгә. Ай, 3 тапкыр звонит. Где Айнур, где Айнур ди. Без баян ала алмадык. Бик зур суммада бит инде. Кыйбат баян инструмент. Безнең хәлдә. Үзенең баяны булыр. Сәбәптән Мәскәүгә укырга Кителмәде. булмады инде. Бик Анда үкенечле. Үкенечле. Бәлки безнең тапшыруда караусылар арасында шундый бай гына музыканы яратучы меценаттар, спонсорлар булыр да Айнурга ярдәм итәргә теләге булыр. Инструмент булса, сен музыкант, инструмент юк икән, хоть әллә ни музыкант бул. Менә ватак изолента белән бәйләп беткән баяннарда уйный бит. Ярай менәки инде иң яхшы баян санала. Мин дәврендә алып калдым. Аңа хәзер кирәк яшь кешегә. Бу теге ярышка Запорожец белән барган кебек була. Әйе. Шулай. Шулай инде, ысынлап та үкенечсез дөнья булмайдыр инде улай эме. Нимә бу хала итешмәй? Бәлки ысынлап та безнең тапшырудан ниндәйдер дә булһа бер ыңгай һөдемтәһе булыр дип ышанырга кирәк. Айнурга ярдәм итүчеләр бәлки табылыр. Лилия, ысынлап та һиңә бу дөньяга яшәүләре, ай-һай, ысынлап та менә Айнур менән Хәлит баянда уйнай башлаһа, Илшат икенче бүлмәлә көйҙәр яҙа башлаһа, нисек кенә түҙеп тораһың да, нисек кенә сыҙап? Эт йырлай башлай. Эт йырлай башлаһа, попугай һыҙғыра башлаһа бөтөнләй инде. Анда бикләп куябыз. Мин Аман җырлай. өйрәндем инде. Миңа аларның исәнлекләре генә кирәк, Аллага шөкөр, мин 2 улым бар дип, Программа иптәшем бар дип, Әйе. мин аларны исәнлек кенә телим инде. яңа программалар әҙерләгәндә һеҙҙең идеялар генераторы булып кем? Моғайын Лилия Лерейме? Әйе, безнең үзебезнең төркемдә дә инде программа әзерләгәндә һәр бер нәрсәне Лилия үзе куя. Как режиссер инде, ул үзе бар нәрсәне уйлап таба. Шулай итеп шуңа безгә җиңел эшләү. Без Һеҙҙең һәр бер номерығыҙҙы бергә бәйләүсе лә, әйе, тамашасыға апарып еткереүсе лә. әйе. Шулай бит. Шулай инде. Әле соңгы вакытта шигырьләр да язып ташлый башладым әле. Әйе. Тагы бер талант ачылды. Шиғырҙарығыҙ моғайын башҡа тапшырыуҙа ваҡыт килеп етер. Әйе. Бөгөн тамашасыларға ниндәйерәк йырымды алып килдең? Илшатның көйөн инде алып килдек. Илшатның йырын. Нимә тип атала? Әсәр Илшат синтезаторға яҡынла. Әсһәр Кашбуллин сүзләренә Илшат Фатихов музыкасы тик төшләрдә күрәмен. Синтезаторда Айнур һәм Илшат Фатиховтар. Тыңлайбыҙ. Ауылым ялыға күлем, шәшәкелі ғылымдарың, тұмшықларын үбәр идем, сайраған балбаларның, шетрәп ақыл шешімелерін, көрерге илмерамын, мәхәббәтім тәуге юарым, тик төшләрдә күрәмен. Шетрәп ақыл шешімелерін, күрергә илмерамын, мәхәббәтем тәүге юарым, тик төшләрдә күрәмен. Құшакларын жәйіп тұра, құш исілі яғалаңдарым, сізге қайтсам із түзәлә, жандағы яраларым, шетрәп ақыл шешімелерің, көрерге илмерамын, мәхәббәтем тәуге юарым, тик төшләрдә күрәмен.
Kişilik yazım şeşekli bulunlarım Güzellerimni üzeler Daldağı bulunlarım Şetre bakal şişmelerin Kurirge ilmiremin Mehabbetim devge yorarım Dik düşlerde kurelim Şetre bakal şişmelerin Kurirge ilmiremin Mehabbetim devge yorarım Dik düşlerde kurelim Mehabbetim devge yorarım Dik düşlerde kurelim Бұл Илшаттың матур йырдарының береһе булды. Форсат тура килһә, Алла бирһә, уның йырдарының барыһы менән дә танышырга тура килер әле дип уйлыйм. Иншалла шулай булһын. Йырдары матур, уга яшь башлап кына торысы яшь композиторга уңыштар теләйек. Менә күрдегезме инде? Миңа ничек рәхәт хәзер. Алар икесе уйныйлар, мин җал итеп алам. Русча әйткәндә Сашка әйтеп алам. Егеттәр үткәсе, малайлар үткәсе. Халид, хәзер инде филармониялар сирек булат эшләйһегез, әйме, менә Лилиялә. Шул дәврдә мөгаен һезгә төрле кешеләр белән осрашырга тура килгәндер, төрле юллардан үтәргә, төрле сәфәрләрне үтәргә тура килгәндер, әйме. Шуларның иң истәлеклеләрен. Шулай миңа бик яшь килергә туры килде филармонияга. Шуннан кирсең, иң беренче килеп кергәчтән дә эшләй башлагач, мин очраштым Рәҗәп Вадатов баянчы һәм Рәис Абубакиров дигән баянчы бар иде. Шуннан шулар торалар икесе, мин килеп күрештем дә сөйләшеп киттек. Шуннан миңа яшь кеше бит инде, миңа 20 яшь ул вакытта, мин тегеләрдән сорайм, ничә ел эшләйсез әле монда филармониядә? Рәҗәп әйтә, мин 7 елдай, Рәис әйтә, мин 8 елдай. 8 ел бер урында эшләйсезме ди мен. Мин шок каттым. Менә 25 үтеп тә китте, сизмәй калдык. Чөнки ни өчен сизелмәй дә кала? Без инде бик җамны яшәргә туры килде. Без башта яшәдек бик озак ел, 18 ел яшәдек Лилия бит. Госциркның гостиницасында. Арена. Арена инде ул. Атаклы арена инде. Бүтән артистларны үтеп китә. Без шунда яшәргә туры килде. Бездә инде шул бәләки генә бүлмәе көндә 10-15 кеше кунак була торган иде. Чөнки үзебез дә кунак булырга яратабыз. Кая гына барсак та безне инде хөрмәттәләр. Һәр берсе инде теге списоклар белән чиратка алып китәләр кунакка. Шуннан аларга адреслар бирәбез. Алар килә. Алар белән бергә менә кунак булабыз. Шуңа безнең теге 18 ел шул бәләки генә общежитиедә яшәгән сизелмәй дә калды. Ул безгә инде шундый матур төш булып калды җәмле итеп. Шуңа инде кемнәр белән эшләргә туры килде. Беренче мен Казанда эшләй башладым. Мин Әлфия Авзаловада. Атаклы йырчы бит инде. Мин бик бәхетлемен. Аңарда эшләй башладым. Аннан мине Уфага чакырдылар. Уфага килдем. Шуннан кирсәң инде килеп эшкә урнашу белән беренче бер 10 көн 15 көн үтте микән. Лилияны филармониядә очрадым. Шуннан сразу гашык булдым да. Без инде таныштык та, табыштык та, кавышып та куйдык. Безнең тиз булды. Шуңа кызык хәлләр булды инде. Бер күргән. Әйе. Әле без бер 2-3 көннән көн танышбыз бит. Иртән мен инде Шәриф абза кайда турып торам. Иртән киләм Лилиягә. Воскресенье көн минем инде бер һәрбер иратның хобби булырга тиеш. Кемдер анда, менә Шамил инде бакчачы ул, Мишурин. Минеке инде тимер. Мин машина. Мин әгәр филармониядә мин баянчы булмасам, мин шофер булыр идем. Гонщик булыр идем. Шуңа минем инде бөтен хыял машина. Шулай итеп, аның кызык ягы булды. Лилия белән 2 генә, 3 кенә кем танышканга бит. Воскресенье көн туры килде. Иртән килдем, Лилия әйтәм, әйдә базарга барып машина карыйк әле. Әле без өйләнәшәбез дип сөйләшкән кеше юк. Мен әйттем, безгә түбә кирәк. Семья белән йөрергә, машина булырга тиеш. Минем хыял дим. Менә шулай итеп без беренче көнне базарга барып машина эзләп йөрибез. Әллә өйләнешәбез, әллә Әйе. Шунда без аңлаштык бер-беребезне. Шулай итеп яшәп киттек. Шуннан кирсәң инде Уфа филармониясына килгәчтән мин Лилия Рамазан агай Янбаков бригадасында эшләйдер, төркемендә. Ә мин инде Филус абый, инде мәрхүм инде ул, авыр туфрагы җиңел булсын. Иң акыллы, иң халыкның яраткан яршысы бит инде ул. Шуннан мин аларда да тордым. Шуннан Филус абыйның иптәше җиңгәй дип йөртәм. Инде мин Җәүһәр апа, менә Җәүһәр апага зур рәхмәт.
алар мине үз балалары күк, үзләре бәлки генә бүлмәдә торалар. Мине үзләре кырына сыендырдылар. Шулай итеп аларда да тордым. Шундый вакытлар булды. Шуннан керсең Филис абыйдан инде Лия белән эшкәштән Рамазан агай күчтек. Рамазан агай белән бик эшләдек озак кына. Аннан инде безне Зәки агай Мәхмүтов үз төркемне сорап алды. Директорга кереп, менә мин шулар белән эшләсем килә дип. Анда инде Агыйдел исемле ансамбль бар, мин анда җитәкче булып эшләдем. Аннан керсең инде киттек. Әхәт абый Уразметов. Шуннан инде безнең инде бик озак эшләгән Әхәт абый Уразметов. Кәтүк дип беләләр аны. Әхәт абый белән без бик якын яшәдек. Әлдә аралашабыз. Аннан инде эшләмәгән. Ана Фатихага. Безнең инде иң якын менә шуны әйтермен дип утырам. Теге кинәт кенә каушап та китәсең телевизорда булгач. Безнең инде атаклы режиссер Фатих агай Ихсанов бар иде бит. Ул мәрхүм. Ул инде безне үзенең балалары күк үз канат астына алды. Аның белән бик озак эшләдек, 15 ел эшләдек без. Ул инде теге Тальян праздникларын 85, 86, 87 елларда Тальян бәйрәмнәре булды бит атаклы. Анда инде мин Тальянчы номер 1 булып йөрдем инде. Шунда мин өйрәнеп киттем Тальянга. Менә шулай итеп Фатих агай безне бик ярдәм итте безнең үсүдә. Шуңа аңа рәхмәтебез. Аның иптәше Нәфирәгә рәхмәтебез зур. Күп кешеләр инде. Халид, кызыңызга каршы һүзеңне бүләргә туры килә. Кемдер бик тырышып, тырмашып һиңнән һөйләшергә теләй. Тыңлайбыз сезне. Тыңлайбыз. Алло, Әйе. Сомсыз. Һаумыгыз. Сомсыз Халид, Илья, Айнур һәм Миләүшә. Илшат тагын. Сезне Уфа каласында Исмаилов Риф күмәчәләй. Минем алдагы сүзләрем шулардан тора. Халид, Илья, Айнур. Сезгә үземнең чын йөрәктән агылып чыккан рәхмәтләремне белдерәсем килә. Мин татар буларак сезне выступать иткәннәрегезне бер дә калдырмыйм, концертларыгызга барам. Шушы Башкирияда яшәүгә карамастан татар төркеме шул бер генә ихлас. Сезнең төркемнең дә нәшрына калды бит инде. Бөтен татар яшьле сәхнә эшчеләре Казанга китеп беттеләр. Салават, Фатхетдинов, Фәния, Фәрхи, Илья Букеева, Фәндали Ахметовлар бар да татарлар киттеләр бит инде ташлап Казанга. Сезнең менә минем ике сорау була. Siz bizni tashlab ketmasizmi ekan Qozonga? Birinchi so'rov, ikkinchi so'rov, oldagi ijod ishlarida nindi muzikalar yong'irlar ekan. Mana shulay. Zo'r rahmat tog'am. Martaba aytaman sizga. Sizni Булды, һораудан аңлашылды. Сезгә рәхмәт зур итеп, менә мин шул сорауга әле сорамас алдан да мин уйлап утырадыр идем. Ул инде безнең өчен бик мөһим сорау менә бу, беренче сорау. Без инде кемнәрдер өйрәнә тегендә барып яшәргә дә, монда барып яшәргә дә. Балык тәрәнрәк урын эзләйди, кеше яхшырак урын эзләйди. Кемдәдер башка ердә яхшырак икән, уның гаепләрлек урыны юк, шулаймы? Безне инде 93 елны мин бит инде конкурсларга йөрергә туры килде. Беренче елны 91дә Лилия белән без бергәләп алып бардык. Фарис Ганиевны халыкара конкурсына. Шуннан икенчесендә алып бардык. Илештән Фәйрүзә Нуриева, ул да лауреат алып кайтты. Гел беренче урынны алып кайттылар. Шуннан керсең Зөһрә Смакова, бик яхшы йөрче Каравай Капылдан, аны алып бардык, ул да алды урынны. Шуннан соңгысында инде 97дә Рамил Хазиевны алып бардык. Ул да урын алды. Инде анда миңа бик күп кешеләргә уйнарга туры килде. Бөтен ярышларга уйнарга туры килде. Шуннан 93дә безгә инде премьер-министр, зам премьер-министр вакытта, шуннан министр культура Тархановлар, Халид, күчегез семьягыз белән 2 бүлмәле квартира бирәбез дип чакырдылар. Шунда. Шуннан керсең инде безнең анда квартирада юк әле, исемдә юк квартира алды турында. Без шул вакытта да китәсебез килмәде. Мин әйтәм, мин сагынып үләрмен Башкортстанны. Без шушында туганбыз, шунда үскәнбез, шушында яшәйбез. Без шушы Башкортстан үзебезнең илебез. Кайда гына барсак та безнең дусларыбыз. Күтәреп алалар. Нигә мин читкә китәргә шулай булгач? Шунда музыкант буларак, Без үскәнегездә жадыгыз шунда сескә кашлар, шунда ерләнгән, шунда тамырларыгыз. Без инде сагынып кайтабыз кая барсак та. Һәм менә ошо оптимистик ноталар безнең тапшыруны тамамларга туры килә. Кызганыс, әлбәттә, әмма тапшыруыбызның вакыты менә шулай кыска. Әмма кайгырырга кирәкми, әле тагы ла форсат булыр әле очрашырга, тагы ла безгә килергә дип ышанам. Һәм инде тамашачыларыбызның кай һорауын Мына ошо кассета менән бүләкләр инегез. Ишегезгә төшерәм. Беренче һораулды Илеш районыннан Зәрия
Апай дигән кешенән булды инде кем гаиләне тота дигәне. Бына ошо һора миңа бик охшаган ул. Шуннан тагы Баймактан мөдәррис пландарыгыз тураһында мөдәррис Нурия Әхмәтов булды шикелле. Бына иң кызыклы һораулар бына ошолар минеңсә. Монда Һеҙ нисек теләһегеҙ, әммә мин Зәриә апайға бирәйем һеҙҙең кассетаны. Зәрия апаға бирәбез, Зәрия апайға. Ну, менә монда звонит иткән, шалтыраткан бөтенесенә рәхмәтлебез. Безне шулай искә алганнар өчен. Без инде аларга ничә кеше монда ниткән, звонит иткән, без аларга барысына кассета китереп куярбыз. Ярар. Бүләк итәрбез, килеп алсыннар. Музыка редакцияһына шул Әйе, хәтле әйе. белешергәләр, әйме? Әйе. Һәм Рәхмәт. тапшырыуыбызды йомгаклап, тагы ла тамашасыларга ниндәй музыкаль бүләгегеҙҙе тәғәйенләр инегеҙ? Бу инде күптән онытылып бара бит инде хәзер халык инструментлары. Менә мен Италияда уйнап күрсәтәсе килә. Рәхим итегеҙ. Халыклар белә инде уйнаган бар. Микрофондарығыҙ. Бергәләп Рәхим итегеҙ.